Мәшит авылның яме дә, йөзе дә, нуры да. Революцияга кадәр иске Карамалда 2 мәчет булган һәм аларда 6 мулла хезмәт куйган. Бүген дә минем туган авылымда иман йорты бар. Аны авылдашым Рәшит Бирханов махсус фонд төзеп, гарәпләрдән матди ярдәм сорап салдырды. Шуңа күрә дә Бирхан мәчете ул. Иске Карамалыга быел 285 яшь. Авылыбызга 1735 елда нигез салынган. Соңгы 70 елда күбәк белән бер бөтен булып, өйләребез өйгә берегеп яшәсәк тә, күршебезгә 1762 елдан төпләнә башлаганнар. Димәк, күбәк Иске Карамалдан төгәл 27 яшькә кече. Безнең ике авылның кызыгы шунда да. Менә бу Иске Карамалының набережный урамы булса, монсы инде күбәк урта мәктәбе. Монда инде күбәк җирләре башлана. Монда Иске Карамалы. Әлбәттә, авылыбызның иң танылыклы визит карточкасы ул академик профессор Флюн Мусин. Гомере буе фермада бил бөккән авыл апасының күренекле улы, Мәскәүдә Ломоносов исемендәге университетта белем алган күренекле авылдашыбыз. Иске Карамалда 100-гә җиткән бердән бер кеше ул Кәримова Фәгыймә Кәрим кызы. Быел Алла бирса сентябрьдә 101-не тутырачак. Тайсырдан да өлкәнрәк әбиебез. 4 бала анасы. Бүген 60 яшьлек кеше улы Салават Сәйфетдинов тәрбиясендә. 2 ятим аныгын әниләрен алыштырып үстергән әби. Шушы саваплары өчен дә Ходай озын гомер биреп бүләкләгәндер аны. Ә Иске Карамалы күбәктә 99-га җиткән әби бабайлар булды. 100-не генә тутырганы шушы бер Фәгыймә апа. Авылда аны гомергә Фәймә дип йөрттеләр. Бергә кушылган 2 авылның озынлыгы 3 чакрым ярым. Игезәкләре белән танылган авылда әле без. Иске Карамалының үзәге гөрләп тора. Менә җиңүнең 75 еллыгына балкып торучы һәйкәл дә әниләре Иске Карамалыныкы, әтиләре күбәктә туган Илдус һәм Илгиз Исламовлар акчасына яңартылып, алардан бүләк булды. Тагын бер тарихи истәлек Кәүзияк каһарманнарына гражданнар сугышы чорында авылыбызда сәнәкчеләр бәрелешендә курбан булган Сарман районы Кәүзияк авылының 7 кешесе күмелгән кабер һәйкәл ул. Авылның йөрәге мәдәният йорты. Иң башта минем хезмәт урыны китапханәгә күз салыйк. 2016 елдан музей китапханә итеп үзгәртелә башлады ул. Тарихны барлыйбыз, туплыйбыз, өйрәнәбез. Иң кадерле экспонат 17 гасыр Коръәне. Хәзер инде мәдәният йортының эшенә үтик. Барлык Мөслим районы халкына 67 яшьлек үзешчәнебез гомере буе сәхнәдән төшмәгән Фәнил Вәлиев сәлам юллый. Баянда Ленар Тажиев. Gördüm ormanlarda, kaldım karanlılarda, vəziz başlar savurganda, niga yaman sularda. Vəziz başlar savurganda, niga yaman sularda. Gördüm ormanlarda, kırıp yırlarda, gördüm ormanlarda, bir kış kırıp yırlarda. Bağrım birge bulsak söz bir, ne görsek taşılarda. Bağrım birge bulsak söz bir, ne görsek taşılarda. Alanlarda, gördüm ormanlarda, görmedim alanlarda. Kötüyüz koyduruz gidip dillerde balmanlarda. Kötüyüz koyduruz gidip dillerde balmanlarda. Kötüyüz koyduruz gidip dillerde balmanlarda. Иске Карамалы гомергә үз сырхауханәсе белән билгеле булды. Бу инде тарихта калды. Ярый әле гөрләп торган фельдшер-акушерлык пункты бар дип сөенәбез. Мин Галиева Зифа 1979 елның июль айында Минзәлә медицина училищесын тәмамлап, шушы Карамал җирлегенә эшкә кайттым. 80 елда инде тормышка чыктым. Тормыш иптәшем Яңа Карамал егете, Яңа Карамалда яшәдем 1 ел.
Эшләвемне шушы Карамал җирлегендә эшләдем. Менә 79 елдан бирле шушы бер урында эшлим инде. Менә быел июль аенда минем эшли башлаганыма 41 ел була. Инде Аллага шөкер, элекке заман белән чагыштырганда эшләү шартларыбыз шул хәтле яхшы. Менә 12 елдан башлап инде без шушы яңа зданиедә эшлибез. Шушындагы җирлекләр белән, үзебезнең районыбызның җитәкчелеге главврачларыбыз белән бик дус тату булып, аларның бик нык ярдәмнәрен тиеп эшлибез. Җирлегебез зур, инде әле безнең үзебезнең Карамал гына түгел бит, бу җирлеккә әле безнең үзебезнең участокка Бояк, Әмәкәй җирлекләре керә, барлыгы 2800 кешегә, 2800 кешегә әле без хезмәт күрсәтәбез. Үзебезнең җирлегебездә 1000 население саны 1000гә тулган, инвалидларыбыз гына да 100дән артык әле. Инде елларга тынычлык, иминлек булып, шушындый матур дөньяларда исән-сау гына эшләргә булсын иде. Инде менә хәзер инде халыкны куркыткан шир, бик инде таралган шир барлыкка килде. Кеше бик инде стрессовый состояниедә дип әйтсәм дә була. Инде шушы ширләрне дә исән-сау гына җиңәргә булсын. Инде халкыбыз тынычлыкта яшәсен, сәламәт булсын иде дип, авылыбыз инде шул хәтле матур, менә инде быел 285 еллыгын инде каршыларга бәйрәм итәргә җыенып торабыз. Инде барлык халыкларга да, барлык авыл халкына да исәнлек, саулык, гаилә бәхетләре теләсе килә. Сәламәт булсын, җирлебез матур булсын, инде киләчәктә дә шушлай матур итеп яшәргә язсын инде Ходаем. Күбәк урта мәктәбе Татарстанга күп кенә билгеле шәхесләрне укытып чыгарган белем учагы. Алар арасында Наил Әйюпов кебек халык артисты, шагыйрь Харрас Әйюп, Урал колхозының легендар рәисе, мәктәптең иң беренче чыгарылышыннан Ватан сугышына ут эченә киткән Мирза Гаттаров, академик профессор Флюн Мусин, подполковник Зөлфәт Хәрби бар. Аларның унысына истәлек тактасы куйдыру минем иң саваплы эшләремнең берсе дип саныйм. Хәтер киләчәк буын өчен бик кирәк. Иске Карамалы авылы инде гомергә Мөсим районында 2нче район үзәге дип йөрттеләр. Чыннан да Иске Карамалы авылы зур авыл, күпләп кеше яшәгән төбәк. Монда инде барлык халык өчен уңайлыклар тудырылган, кибетләребез эшләп тора, азык-төлек кибетләре, көнкүреш кирәк-ярагы кибетләре, урта мәктәбебез бар. Балалар бакчасы, шифаханәбез эшләп тора. Матур итеп яшәргә барлык мөмкинлекләр бар. Елдан ел авылны төзекләндерәбез, матурлыйбыз, авылыбыз яңара. Инде барлык авылларга хас проблемалар безнең җирлеккә дә җитәрлек. Аларны инде без уртак көч белән шушы авылда яшәүче халык белән җиңәргә тырышабыз. Авылыбыз инде киләчәктә дә әле шулай матур, шаулап, гөрләп яшәр дип өметләнәбез. Инде безгә менә шул шәһәр җирләреннән күчеп кайтырга теләүчеләрне без инде чакырып калабыз. Авылда яшәү рәхәт, яшәү күңелле, чиста һава, табигатыбыз матур, рәхәтләнеп, матур итеп яшәргә дә яшәргә. 1924 елда Иске Карамалда бала-чага күсе кумакка ут төртеп уйныйлар. Нәтиҗәдә янгын чыга һәм 50 хуҗалык дөрләп яна. 1925 елда нигез салынган Яңа Карамалы авылы шул янгында зыян күргән авылдашларыбыз күченеп хасил була. Урман булгач үй салдырга җайлы булыр дип нәтиҗә ясыйлар. Әйе, Иске Карамалы һәм Яңа Карамалы бер туган авыллар. Төпчегебезгә дә быел 95 яшь. Шуңа күрә дә авылның иң өлкән кешесе 95 яшьлек Шәриф Җамал Замановага килдек тә. Гомере буе эш дип яшәгән хәрби заводта да көч түккән кыз әби ул. Шәриф Җамал әби, озак яшәүнең сире нәрсәдә? Безгә шул сирне ачмассыз микән? Кем бәшәй? Күп эшләгәнмендер инде. Уен заводта булдым иң беренче. Менә бу мигалләрне кайдан алып бетердең соң, Шәриф Җамал апа? İşlerine verirler inде. Birinci neden olangan bitinden onu ye. Medalı. Soğuş başından ok. Булай бурып карасак та, тегеләй бурып карасак та, Яңа Карамалга халык күченгәннән соң беренче туган бала сез булып чыгасыз, шулай бит? Olsan kim bilir yani. Büyük bir telefon için orada. Yer çakna.
Авылда моңарчы балалар бакчасы эшләгән иде. Аны япканга кайгыра халык. Филиза Фарухшина җитәкләгән клуб гөрләтеп эшли, фельдшерлык пункты бар, мәчет эшли. Иң башта кибет бетте. Инде башлангыч мәктәп һәм балалар бакчасына чиратмы. Бер урамлы авылның яшәргә хокукы бармы? Электә бер урам иде, хәзер дә гөрләтеп яшәп яталар. Авылның иң беренче өйе хуҗасы Хәмзә бабай Лутфрахмановка да кунакка кердек. Шәриф Җамал әбигә дә, Хәмзә бабайга да туган көннәрен 1 һәм 2 июньдә дип яздырганнар. Элеккеге кеше туган елын белсә дә, айын хәтерләми. Иратлардан яңа Карамалда иң өлкән кеше 90 яшьлек Хәмзә бабай. Хәмзә бабай әйт әле, олы авылда яшәү белән кече авылда яшәүнең аермасы нәрсәдә? Ayırması yaşavda mansana müttegal eytelmeyim ayırması. Менә бездә урман юк, сездә урман бар, сездә юлсызлык булды бит инде, йөрергә туры килде авылга, ул яктан караганда. Son orman yağından bizde yaşav jеңелрәк булды Иске Карамалга карай. Çünkü ol zamanlarda bit at kişi kolxozlarga buldu işleveyme. Kişinin hujalığına işlev için kaç günü belekey sana, günü belekey arbabla taşıp her nerseni şulay belekey arba belekey sana. Buna şimdi ağırlık bile yaşadık. Bizim avulda atlar ölü bitip ügüzge kaldı. Yağa Karamal yerlerinde. Biz ügüz bile tırmadık. Buna yerine ışkerti bu yazı şaşılarını. Bütünütün bası işlerin gül ügüz kişi bile ocak bulga alavga yerdik gül ügüz yiyip aşı salkan kışlarda yerdik biz ügüzeklerin yeri bit. Eğer şanağa oturup yersen, sırada katı bulasın, biz ügüz karından yiyev, gül yiyev yerdik. Ул үзе 1929 елның 2 октябрында тудым дип бара. 91 яшь булса да, тарих үз төзәтмәсен керткән. Әйдә шулай булсын, әмма исән сау булсыннар, яшәсеннәр иде әле. Димәк, 1-2 июльдә яңа Карамалы 2 түгәрәк юбилейдан гөр киләчәк Алла бирса. Һәр кеше туган авылын ярата, әмма кемдер аны гомере буе сагынып шәһәрдә яши, кемдер туган нигезендә гомер итә. Кайсы берләребез читтә бакыйлыкка күчеп шунда күмелеп кала. 1000 яшә Иске Карамалы. Нинди шәһәрләргә чыгып китсәм дә, язмыш мине сиңа бурып кайтарды. Димәк, шулай язган, ипием синдә булган. Иң бәхетлеләр үз авылларында торучылар, шунда олтан булганнар, туган нигезләрендә солтан булганнар. 285 еллык юбилей уңайыннан төшерелгән бу тапшыруның авторы мин Гөлнар Шәмси Мөслим телевидениесенә зур рәхмәтемне белдерәм.